الشيطان الرجيم. Аллаһ Тәгалә әйтте Коръән аятларында: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Аллаһ Тәгалә әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Мәидә сүрәсенең 27 аятында: Укы син аларга Адәм алейһиссәламнең ике улы турындагы хәбәрне, кыйссаны, хаклык белән, ягъни хакыйкый булган кыйссаны һәм хәлне. Алар икесе Аллаһка якынайтучы корбан китерделәр. Һәм аларның берсеннән корбаны кабул ителде, һәм икенчесеннән кабул ителмәде. Корбаны кабул ителмәгән улы әйтте: Мин сине үтерәчәкмен. Икенче улы әйтте: Хаклыкта Аллаһ Тәгалә кабул итә тәкъва бәндәләрдән. Аллаһтан куркып, Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелучы тәкъва бәндәләрдән Аллаһ Тәгалә кабул итә корбанны, дип әйтте. Корбан гыйбадәте Аллаһ Тәгаләгә ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип аңа фида кылу, малыңны корбан итү Адәм алейһиссәлам заманыннан бирле килә. Һәм шушы корбан сүзе Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган дип шушы Коръән аятында Адәм алейһиссәламнең ике улы Кабил һәм Һабил кыйссасында китерелә. Һәм Аллаһ Тәгалә боерды пәйгамбәребезгә шушы кыссаны аларга, ягъни бәндәләргә, кешеләргә укы һәм сөйлә дип. Һәм бу хак, хакыйкый чын булган кыйсса ди. Риваятьләрендә килә, Ибн Мәсгуд радаллаһу анһудан, Ибн Габбас һәм башкалардан китерелә дөрес риваятьләр бу кыйсса хакында. Ягъни нинди хәл булган, ни сәбәпле бу берсенең корбаны кабул ителгән, икенчесенеке кабул ителмәгән. Адәм алейһиссәламнең һәрвакыт хатыны, ягъни Хава анабыз игезәкләр китерә торган булган һәм аның берсе ир бала, берсе кыз бала булган һәрвакыт. Һәм беренче туган ир бала икенче корсактагы кыз балага никахланырга тиеш булган. Беренче корсактагы кыз бала икенче корсактагы ир балага менә шулай алмашлап алар никахланырга тиеш булганнар. Әмма Кабил олырак булган һәм аның игезәге бик чибәр булган. Ә инде Хабил икенче алардан соң туган корсактан һәм аның игезәге бик ямьсез булган дип риваятьләрдә килә. Хабил инде үзенә үзенең бер корсактан булган, ягъни ул вакытта шәригатьтә рөхсәт ителгән, чөнки башка бәндәләр, кешеләр булмаган, бер корсактагы ир бала икенче корсактагы кыз балага никахланырга рөхсәт ителгән һәм тиеш булган. Ул үз кыз туганына никахланырга теләгән, ләкин атасы әйткән, Хабилгә үзенең кыз туганын бирергә дип боерган. Ләкин Хабил атасын тыңламаган, үзе теләгән әйбергә ирешергә тырышкан, шуннан соң алар килешкәннәр корбан итергә, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен корбанлык китерергә. Аллаһ Тәгалә әгәр берсенең корбанлыгын кабул итсә, шуңа Ягъни шушы чибәр кыз туганнарына никахлану рөхсәт ителгән булган. Һәм алар икесе дә корбан китергәннәр. Ягъни ул шәригатьтә, ул замандагы шәригатьтә аерым урыннары булган корбан китерә торган, шунда китергәч, кабул ителгән корбанны Аллаһ Тәгалә күктән ут җибәргән һәм ул ут аны алып китә торган яки яндыра торган булган, юк итә торган булган. Һабил көтүче булган һәм ул иң яхшы тәкәне корбанлык итеп алып килгән, Аллаһ Тәгаләгә корбан итеп китергән. Һабил инде игенче булган һәм ул бер көлтә башаклар яки бодай корбанлык итеп китергән. Риваятьләрдә килә, шушы көлтәне китергәндә арасында бик зур эре башаклы бодайлы, бик эре бодайлы башак булган, аерылып тора торган. Шуны китергәндә ул аны үзе ашаган, арасыннан алып. Һәм кайбер риваятьләрдә килә, ягъни ул инде бодайлардан, башаклардан иң яхшыларын түгел, ә начарларын җыеп китергән дип. Ә инде Кабил иң симез, иң яхшы ак мөгезле һәм ап-ак булган тәкәсен китергән. Һәм Аллаһ Тәгалә аның корбанлыгын кабул иткән, әмма Кабилнең китергән башакларын, көлтәсен кабул итмәгән. Шуннан соң Кабил тагы да ныграк ачуланган, көнләшкән энесеннән һәм ул мин сине үтерәм дигән. Һәм Кабил шуңа җавап итеп, Аллаһ Тәгалә тәкъва бәндәләренең корбанлыгын кабул итә, дип, мин сине үтермәм, дип сүз биргән. Соңыннан инде Адәм галәйһиссәлам булмаган вакытта Кабил Һабилне үтерә һәм шулай итеп иң беренче җир йөзендә Адәм балалары арасында кан коела. Шулай итеп, корбан чалу ул шул заманнардан Адәм галәйһиссәламнән бирле гыйбадәт буларак кабул ителгән һәм безнең дә корбан бәйрәме көннәребез һәм корбан чала торган көннәребез җитте. Корбан кабул ителү яки кабул ителмәүгә бәйле, ягъни корбан бирү, чалу гына әле ул Ягъни аның ахырын аңлатмый ничек буласын. Әгәр ул корбанны Аллаһ Тәгалә кабул итсә генә, ул бәндәгә файда китерә. Әгәр Аллаһ Тәгалә аны кабул итмәсә, ул аңа файда китерми. Кабилнең залим булуы сәбәпле, көнчеллеге сәбәпле һәм атасына буйсынмау сәбәпле һәм үзе теләгән әйбергә ирешәм дип, шул максатка ирешергә тырышу сәбәпле, аның нәтиҗәләре булган. Беренчедән, ул, ягъни үзе дә белеп, белмичәме, аңламыйчамы, корбанлыкта иң начарлык әйберләрен алып килгән. Иң яхшыларын түгел, башакларының, көлтәсенең иң начарларын алып килгән. Арасында яхшысын күргәч, ансын да үзе ашаган. Шулай ук аның шундый булуы сәбәпле Аллаһ Тәгалә аның корбанлыгын кабул итмәгән һәм ул үзе теләгән максатка барыбер ирешә алмаган. Һәм бит инде шулай ук аның нәтиҗәсе корбанлыгының кабул ителмәве, ул үзенең бер туганын үтерә һәм иң беренче җир йөзендә кан коюга сәбәп була. Ягъни инде монда гыйбрәтләр күп, бу аятьтә хикмәтләр күп, һәм шуларның берсе, мәсәлән, атага буйсыну, ата сүзеннән чыкмау, үз һавага иярмәү, үзең теләгән һәрбер яхшы дип уйлаган әйбергә иярмәү, омтылмау. Начар булса да, әгәр ямьсез булса да кыз туганына өйләнгән булса, икенче корсактагы, атасының сүзеннән чыкмаган булса, Аллаһ Тәгалә кушканча, Эшләгән булса һәм корбанлыкка да иң яхшы сын сайлап китергән булса, Аллаһ Тәгалә, ягъни шушылай хикмәте белән шулай кылган, әмма башкача әгәр инде уйласак, Һабил башкача эшләгән һәм аның нәтиҗәсе дә башкача булган. Иң яхшысын сайлаган, атасы сүзеннән чыкмаган, Аллаһ Тәгалә кушканча никахланырга теләгән, Һәм дә золым кылудан сакланган, көнчелеге булмаган, һавасына иярмәгән һәм Аллаһ Тәгалә аның корбанлыгын кабул ителгән, иткән һәм аның ахыр урыны да җәннәттә. Шуңа күрә дә корбанлыкны бирү генә әле ул җитештерми, бәлки аны Аллаһ Тәгалә кабул итерлек, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ихлас күңелдән, хәләл малдан Күңелдән бирелеп, ягъни жәлләмичә һәм дә иң яхшысын сайлап бирү тиешле. Сәбә сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма амвалукум ва ла ауладукум биллати туqarribukum индана зульфа илля ман аман илля ман амана ва амила салиха" һәм дәвам итеп китә. Бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең малларыгыз да, байлыкларыгыз да һәм сезнең балаларыгыз да безгә якынайта торган корбан түгел. Мәгәр кемнәр Аллаһка иман китерсәләр, ышансалар, инансалар һәм дә изге гамәлләр кылсалар дип, аннан соң инде аятны дәвам итә, шуларның урыннары булыр җәннәтләрдә дип. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсендә әйтә, "Ва ма минәт ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм бәдәвиләрдән, ягъни гарәпләрдән шундыйлары бар, алар Аллаһка иман китерәләр һәм ахирәт көненә инаналар, ышаналар. Һәм үзләре биргән малларны, ягъни сарык, дөяләрен һәм дә биргән садакаларын Аллаһ Тәгалә якынай, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз дип, якынайта торган әйбер дип бирәләр. Һәм пәйгамбәрдән Аллаһның илчесеннән дога өмет итеп, ягъни аның догасын сорап, догасын теләп тапшыралар малларын. Шушы инде аларны якынайтучы әйбер, ягъни Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган әйбер, һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә аятьләрне, һәм шушы якынаюлары сәбәпле Аллаһ Тәгалә аларга җәннәтләрдә урыннар әзерләнгән, әзерләгән, һәм алар Аллаһның рәхмәтенә кертелерләр, ди. Аллаһ Тәгалә гөнаһларын гафу итүче һәм рәхимле, шәфкатьле, ди мондый бәндәләргә. Ягъни корбан кабул ителү ул Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Һәм инде күп аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә, ул якыннар ди, Аллаһ Тәгаләгә якынайтылган мукаррабун кешеләр. Аларның урыннары җәннәтләрдә, җәннәтләрдә аларга бүлмәләр әзерләнгән дип Аллаһ Тәгалә шатландыра. Әл-Имран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Корбан, ягъни безгә кадәр булган халыкларда да, пәйгамбәрләрдә дә булган. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм килгәч тә, яһүдләр аңа әйттеләр ди. Әйттеләр, Без сиңа иман китермәбез. Хәтта, ягъни безгә Аллаһ Тәгалә гаһед кылды, ягъни ант иттерелде, ышанмаска, хәтта безгә шундый пәйгамбәр килгәнче, ул корбан китереп, аның корбанлыгы ут ашап киткәнче, ут алганчы. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди ул яһүдләргә, сезгә бит килде Аллаһның илчеләре, төрле могҗизалар белән һәм сез әйткән әйберләр белән, ягъни корбаннарын чалгач, күктән ут төшеп, аларның корбаннарын ала иде. Ни өчен соң сез аларны үтердегез, әгәр, әгәр шушы сүзләрегездә тугры булсагыз, ди. Ягъни безнең өммәткә кадәр дә өммәтләргә һәм пәйгамбәрләргә корбан чалу Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен Аллаһка корбан китерү гыйбадәт кылынган иде. Әмма инде аларда ул корбанны ут килеп алып китә торган булса, безнең шәригатебездә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм шәфкате белән ул малларны без үзебез кулланабыз, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип чалабыз, Һәм фәкыйрь-мескеннәргә Аллаһ Тәгалә юлына бирәбез һәм үзебез дә ашыйбыз һәм туганнарыбызны җыеп ашатабыз. Шулай ук Адәм галәйһиссәлам заманындагы кебек Ибраһим пәйгамбәрдән без инде әйтәбез һәм дә шәригатебездә дә, хәдисләрдә дә килә, корбан чалу Ибраһим пәйгамбәрдән калган дип. Риваятьләрдә килә, ягъни хәдис галимнәре сәхабәләрдән риваятьләрне китерәләр. Ибраһим галәйһиссәламгә Җибәрелгән җәннәттән тәкә ул шушы Һабил Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип корбан иткән шушы тәкә дип. Һабилдән кабул ителгәннән соң ут төшеп алгач ул җәннәткә кертелде дип риваятьләрдә килә. Һәм ул Ибраһим пәйгамбәр заманына кадәр җәннәттә булды дип. Шуннан соң Ибраһим пәйгамбәр үзенә иң кадерле булган әйберен корбан итү тиеш булгач үзенең баласын Корбан итте һәм аның улы урынына Аллаһ Тәгалә җәннәттән шушы тәкәне җибәрде дип Ибн Габбас радиаллаһу анһу һәм башка сәхабәләр риваять итәләр. Һәм шулай иттереп сарык чалу һәм аның итен куллану Ибраһим пәйгамбәр заманыннан бирле килә. Аның итен ашау рөхсәт ителде. Һәм без инде Аллаһ Тәгаләгә шөкер итергә тиешлебез. Аллаһ Тәгаләнең шушы безгә рәхмәте, өммәтебезгә һәм шәфкате өчен. Инде корбан чалганда аның кайбер хөкемнәрен әйтеп аңлатып китәргә кирәк. Корбан чалына торган мал, аңлаганыбызча инде шушы аятлардан, риваятьләрдән һәм хәдисләрдән Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип иң яхшы маллардан сайланырга тиеш. Иң яхшысы, иң симезе, әгъзалары таза булган һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән безгә ул итләрне куллануны рөхсәт итте һәм аның көннәрен арттырды. Ягъни 3 көн буе Корбан гаете көнне 10-сы, 11-е һәм 12 Зөлхиҗҗә көннәрендә кояш баеганчыга хәтле корбан чалуны рөхсәт итте шәригатебез. Шулай ук инде безнең гает, Корбан гаете белән бәйле тәкбир, тәшрик, ягъни бәйрәм тәкбирләребез бар. Инде бүгенге иртәнге намаздан башлап, сишәмбе көн, ягъни 13 Зөлхиҗҗәнең инде икенде намазын кертеп, һәрбер фарыз намазыннан соң тәкбир әйтү безнең өстә ваҗиб. Ир-атларга кычкырып әйтү, фарыз намазын укып, сәлам догасын укыганнан соң, ким дигәндә бер тапкыр кычкырып, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд дип тәкбир тәшрик әйтү тиешле ваҗиб булып тора. Әмма инде хатын-кызлар өстендә шулай ук ваҗиб, әмма алар эчтән әйтәләр. Шулай ук инде Корбан гаетенә барганда Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткәнчә, һәм сезгә Аллаһны олуглар өчен шушы бәйрәмне кылдык ди, шушы мәрасимнәрне, гыйбадәтләрне кылдык ди. Гает намазларына барганда ир-атлар кычкырып тәкбир әйтү, шушыны ук тәкбир тәһлилне Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд дип кычкырып гает намазына бару шушы шәригатебезнең гыйбадәтләреннән, Корбан гаете бәйрәменең гыйбадәтләреннән керә. Санала, Аллаһ Тәгалә инде гыйбадәтләребезне кабуллардан кылса иде, бер үзенең ризалыгы өчен кылса иде гамәлләребезне ихлас күңелдән, шулай ук инде хаҗ кылучыларыбызның Аллаһ Тәгалә хаҗларын кабул кылса иде, чалган корбаннарыбызны Аллаһ Тәгалә кабул кылса иде, шулай ук инде Аллаһ Тәгалә юлына корбан ителгән маллар булсын, акчалар булсын, башка әйберләр, гошерләр булсын, Аллаһ Тәгалә кабул кылып, хуҗаларына бәрәкәтләрен арттырса иде, хәләл малларын артык кылса иде. Шулай ук инде вафат булган мөмин мөселман кардәшләребезнең бәндәчелек белән кылган гөнаһ хаталарын кабул кылып, ахыр урыннарын җәннәтләрдә кылса иде. Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән мөселманнардан булган ил башлыкларыбызга тәүфыйк һидаятлар бирсә иде. Дөньяларыбыз һәм дә бәндәләр өчен файдалы булган эшләрендә Аллаһ Тәгалә уңышлар насыйп кылса иде. Гыйбадаллаһи усыйкум ва нафси битақваллаһ, инналлаһа ма'аллазина тақау валлазина хум мухсинун. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувас самиул алим аль-гафурur рахим аль-мujибуд дуа. Ва тубу ила Аллахи айюхал муъминуна лааллакум туфлихун. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن نورين وعلي المرتضى رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه.